шушы мезгілде Шәукәт Ғалиев исемендәге әдәби нәфис иҗтимагый премияны тапшыру тантанасына җыелдык. Була бит шундый вакытлар, менә фани дөньядагы мәшәкатьләрне онытып, кулга газета, журналлар аласы килә. Менә шул вакытта һәрдаим инде безгә Көмеш кыңгырау газетасы ярдәмгә килә. Ул безнең дус та, ул безнең киңәшче дә, ул безнең сердәшебез дә. Әйе, Көмеш кыңгырау газетасы. Республика балалар һәм яшүсмерләр өчен чыгып килүче газета үзенең эшләренә бик күп байлык китерә. Ул тарихи мәгълүматларны да бирә. Ул психологик киңәшләре белән дә ярдәм итә. Алай гына да түгел, ул безнең мәктәптә, сыйныфта үткән һәрбер кичәләрне яктыртып барырга да мөмкинлек бирә. Әле алай гына да түгел, төрледән-төрле бәйгеләрдә катнашып, үзеңне тагын бер кат сынап, бүләкләр алырга да мөмкин. Ә инде төрле кроссвордлары белән, төрле сынамышлары белән ул безне шок калдыра. Без анда үзебезне тагын бер кат сынап, үзебезнең белемне тагын бер кат ныгытабыз диясе килә. Республика балалар һәм яшүсмерләр газетасы Көмеш кыңгырау менә безнең шәһәребездә нәшер ителүе ул безнең өчен бик тә куанычлы. Инде менә бүгенге кичәбезне без Чаллы җыры белән башлыйсы килә. Аны безгә автор башкаручы, композитор, инде бүгенге көндә Ләйсән әдәби иҗат берләшмәсе әгъзасы, шигырьләр, үзенең хикәяләре белән безне сөендерүче Зөлфия Җиһан. Рәхим итәгез, Зөлфия. Чаллы Зөлфия Җиһан көйгә рәхим итегез. Рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле иҗат сөючеләр. Бәйрәм белән сезне бүген безнең җыелганбыз икән, бәйрәм. Чаллы, güzel kalan, aziz kalan, Çulmandı kanları seni jırga salgan, Zor düzülüşke dip girgen yaşı yürekler, Yazmışların sina beylep sinde kalgan, Zor düzülüşke dip girgen yaşı yürekler, Yazmışların sina beylep sinde kalgan. Ak şehirde yaşlıklardı yaşayanlar, Bunlardan bunlarga kuşa kuşa, Balalarga, unuklarga miras olur, Bizning xiyallardan kalkıp şehir üser, Balalarga, unuklarga miras olur, Bizning xiyallardan
композиторыбыз Лейсән берләшмәсе әгъзасы Зөлфия Җиһан. Бик рәхмәт. Әминәне хузурдагы кебек Чаллы каласы үсә, зурая, матурая, көннән-көн чынлап та хузурланабыз гына шәһәребез белән. Бүгенге бәйрәмебездә китапханәдә үтү ул бер дә сер түгел. 1000 еллык бу тарихы булган китапханәләрдә кешелек дөньясын өчен иң зур муҗизаларның бире китапны, вакытлы мәгълүматны һәрдаим саклап киләләр. Шуңа да кунакка килгән чит ил патшалары да иң беренче башлап китапханәләргә керә торган булганнар. Чөнки анда гасырлар тарихы, милләт тарихы сакланган. Матур әдәбият кешелекнең рухи дөньясын байыта, гел байлыгын үстереп кенә торган. Ә инде көмеш кыңгырауның тарихына килгәндә, аның тарихы бай диясем килә минем. Ул 1993 елда Шәһри Чаллы газетасы кушымтасы буларак чыга башлый. 3 ел дәвамында ул зурая, киңәя, аның укучылары күбәя, аңа язылырга теләгән кешеләр күбәя башлый. Һәм дә ул мөстәкыйль газета булып 1996 елның 1 январында чыга башлый. Менә инде 24 ел ул безнең республикабыз балаларына хезмәт итә дисәк тә дөрес булыр. Әйе, хезмәт итә. 24 ел дәвамында аның укучылары, аңар язулар бик күп арта. Менә бүгенге көндә дә көмеш кыңгырау белән инде 24 ел булмаса да 2-3 елдән укучыларыбыз килде. Алар да менә шушы бәйрәмне безнең белән уртаклашалар. Хәзер сәхнәбез түренә мин 54-нче гимназия укучысы Алинә Биктирәкова чакыра. Нәфис сүз остасы икән безнең Алинә. Шаян телевизион каналы өчен көмеш кыңгырау газетасы оештырган көмеш кыңгыраулар бәйгесе җиңүчесе. Менә Алинәбез безнең Улыбызга Әмир Шәүкәт Галиевның Пәрәмәш шигырын сөйли. Рәхмәтләр Алинә. Шәүкәт Галиев, Пәрәмәш. Бүген минем туган көн, бәйрәм була торган көн. Сорады Әмирдән, нәрсә пешерим микән? Пәрәмәш диде әти. Бәлеш диде Дәвани. Ә мин киттем камырга, ашханәдән алырга. Әни кисәтте мине, кайтканда ашык диде. Чыкмасын ташып диде. Карадым камыр алгач, сатучы үлчәп салгач. Савыты тулыр тулмас, ташымас, берни булмас. Инде кайтып килгәндә, инде җитәм дигәндә, артканнан арта барып, камыр чыга кабарып, тиз генә эттән, төрттән, савыт эченә кертәм. Ә камыр куятырып, килә дә чыга кире. Үзе шундый үзле, үзе шундый үзсүзле. Төрткәләп тутырсаң да, өстенә утырсаң да, мөмкин түгел тыярга, капка чалып куярга. Яңа биреп, җәлен-җәл, калмады бу тәмамән. Салдым камырны өзеп, чыга һаман сызып. Авырайды чалбар да, кесәләр тулы барда. Онда да бик кабара. Трамвай килеп җитүгә, тотындым мин чабырга. Баруы камыр ташып, торам башымны кашып, ишек төбендә басып. Әйтә алмыйча берни, бот чабып куйды әни. Пәрәмәш диде әти, бәлеш диде Дәвани. Алинә сәгатендә килгән көмеш кыңгыраудан бик зур рәхмәт. Көмеш кыңгырау белән һәрдаим дус булып яшәгән. Вакытлы матбугат бит инде ул китап кебек. Ул тиңсез хәзинә безнең. Ул энциклопедик басма кебек дип әйтәсем килә минем. Чөнки анда барысында табарга мөмкин. Яхшыны яманнан да, акны карадан да аерырга өйрәтә ул безне. Менә язучы Гомәр абый Бәшир былай ди.
kitap algansın eкен. Сездің ме? Оның тыршылығын қошқанда сен güzel bir dünyanın ишігін ашқан кебек боласың деп. Міне bu сөздер yazушының нақ міне күміш қоңырауға отырып әйтілгенде кебек. Қадірлі достар, енді сәхнебіз төріне күміш қоңырауның тағын бір махсус оқушысын десем де бола, әйме бик көп жылдар оқушысын Фатхуль Киркулова Ясминаны шақырамыз. 54-ші гимназияның 2-ші сыйлығында оқушы әлгі қызыбыз сәхне күзгі театр фестиваль лауреаты, туған уақ мұңлары, отар жыры конкурсы лауреаты, Қызыл Күлкі милли татар сәнғаты лауреаты. Әйдәңіз әлі, Ясминаны қоршы алуға әлі. Рәхимден Ясминаны. Рәхим. Күміш қоңырау бектерінде оқушылар ижабына да зор итибар. Республикада бірден бір татар тілінде балалар үшін шығушы газеті болаrak ул яш ижадчыларны барлап табия десем кирәк. Балалар язган әкиятләр, хикәяләр, шигырьләр, мәкаләләр һәрдаим аның битләрендә без укый алабыз. Менә үзем күптәннән бала чагымнан китсәм дә бик еш кына мин күмеш кыңгырауга мөрәҗәгать итәм. Аның битләрен, аның андагы матур төсле рәсемнәрне, матур кроссвордларны, тарихи мәгълүматларны, ул язучыларыбыз турында мәгълүматлар, шигырьләр, балалар иҗаты бигрәк тә сөендерә.
бар бит әле талантлы балалар дип куясың кайсы вакытта. Инде сәхнәбез түренә тагын бер талантлы кызыбызны чакырабыз. Икенче гимназия укучысы Абдуллина Инзилә. Әйдәләр рәхим итә Инзилә. Ул безгә Шәүкәт Галиевның Түбәтәйле хыярлар шигырен алып килгән. Рәхим итә Инзилә. Тыз біз йөгерә башлыйбыз. Радио кырау дисә. Бакчабызда бер нәрсә дә калмас бит кырау дисә. Иске газетларны алып, без ясыйбыз колпаклар. Шул колпаклар белән әни помидорларны каплар. Ә газетлар беткәннән соң таптык без бүтән җайын. Алдык әткәй эшләпәсен, бабайның түбәтәен. Шунда ята иделәр, иске иде алары. Искеләре янына тагын өстәлде яңалары. Эштән кайткач чыкса әткәй, йөзләрендә аптырау. Түтәлләрдә эшләпәләр, өсләрендә аккырау. Күршебезнең кыярларны түбәтәйле икәннәр. Помидорлар эшләпәле, димәк бар да исәннәр. Менә кызларыбыз безнең көмеш кыңгырауны укып үсәләр. Әйе, алар берсеннән-берсе талантлы. Сәхнәбез түренә тагын бер талантлы егетебезне чакырабыз. Шигырь сөйләтик микән? Җыр микән? Юк, баянда уятабыз егетебезне. Менә баян тикмәгенә куелмаган безнең сәхнәбезгә әйдәләр итәләрне. Безнең Алмаз Шәкүров 4 яшеннән баянда уйный безнең кыз егетебез һәм дә көмеш кыңгырау белән һәрдаим дус икән ул безнең. Буламы? Күләрен өздереп, уйнап җибәрә алмас. Әйдә.
Депутатын Галиеваны oluşturuvchi olmashqa bizning yigitlarimiz va Sharman qalasini Rahimov olmas shunda qo'ygan oldi shunda. Qo'y shunda yana.